Хәерле кич. 2023 елның төп темасына әверелгән җанисәп турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Игътибар үзәгендә 3,756,536 кеше яшәгән Төмән өлкәсе. Шушы 4 миллионга якын халыкның 302,777-се, ягъни 8% татарлар. Бу саннар безне, иң мөһиме, Төмәндә яшәүче милләттәшләребезне ни дәрәҗәдә канәгатьләндерә? Алар өчен барлыкка туры киләме? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Безнең белән Элемтәдә, Төмән өлкәсендә яшәүче милләттәшләребез дә бар. Аларга да кайнар сәлам. Әгәр дә безне Ринат әфәнде ишетә икән, хәерле кичләр. Венера ханым, Ринат әфәнде, башта сорауны менә шушы соннардан башлыйк әле. Ни хикмәт, җанисәпнең хәтта менә булган нәтиҗәләре дә төрле чыганакларда төрлечә күрсәтелә. Һәм менә әле генә әйтеп узган сон 300 меңнән артык татар яши Төмән өлкәсендә дигән. Сон ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә бүгенге көндә? Һәм ул азмы, күпме, кимүгә таба барабызмы, артабызмы? Сезнең фикерне ишетәсе иде. Рәхим итегез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кадерле милләттәшләребез, менә инде әйтәсем килә, скорый поезд переписткы узып китте. Безнең машинист та безнеке түгел, вагоннар да безнеке түгел, эштә утыручылар безнеке түгел. Без һаман шул поездның артыннан нәрсә эзләп йөрибез. Татар саны кимеде. Анара кирәк, безгә кирәк, аның төп фикере төбе ике яхшы институт эшлидер Төмәндә. Аның килеп чыкты мәктәпләре эшлидер. Бөтенесе күтнәп ябылып, Казан карамыйча, күрмичә ул хәлләрне үтәмәде, эшләмәде. Бүген көнгә инде килеп чыкты, безнең тарихлы институтыбыз, мәктәпләребез саны кимеп утыра, халык саны кимеп утыра. 140 мәктәптән калды безнең 40 мәктәп. 140 мәдәни йортыннан калды бүген көнгә берничәсе генә. Бүген көнгә бер нәрсә үзгәртергә дип табырга юл табасы бик авыр бүген көнгә. Татар саны кими. Бүген көнгә 8% тибесе 9% ансы бик кирәкле сүзләр дә түгел инде әйткәндә. Безнең бүгенге алда көнебез күренми. Без белмибез ничек безгә фикергә килергә Татарстан белән. Бүгенгә безнең укытучылар укый торган җирләребез юк. Казаннан укытучылар килми. Мәдәни эш буенча килүче специалистлар тагын да юк. Әгәр дә инде бездән алда көн татарлык ул нәрсә бирә безгә? Нәрсә эзлибез без? Нинди стратегия куелган безнең? Ни хәтле булырга кирәк татар саны? 5 миллионмы, 6 миллион, 7 миллионмы? Әгәр дә ул хәтта бер шул хәлне белсәк, без аңларык, бер татар булыр өчен ни хәтле безгә кирәк мал бүген көнгә. Ул бит бер генә 100 түгел, бер генә миллион түгел, чтоб татар булып, кеше үзе татар булып үссен. Менә шундый хәлләр безнең өлкәдә бүген көнгә. Зур рәхмәт, Ринат әфәнде. Менә калса, сез күп кенә төбәкләр менә бу темага сөйләшкән вакытта ничектер әйтергә куркып дип кисеп ташлыйсы килми инде, читенсенеп торган мәсьәләләрне күтәрде. Мәктәпләр ябылу, югары белем бирә торган уку йортларында татар эзе калмау дип әйтик инде, мәдәният йортлары һәм башкалар. Менә Татарстан белән элемтәләр булмау, бу дәрәҗәдә чынбарлыкка туры килә. Нәрсәдән килә бу Дамировый? Дөрес әйткәндә, мин беренче тапкыр Төмән өлкәсендә 90 елда булган идем. Анда чынлап та ул вакытта 100-гә якын мәктәп бар иде. Бүген алар беттеләр инде. Теге калган дигән даны бик татар мәктәбе түгел инде Казанча каршы. Шуңа күрә Ринат әфәнде белән 9-нчы килешә. Чынлап та анда татар теле әдәбияты кафедралары да бар иде, алар да ябылды. Алар хәзер Төмән өлкәсендә укытучылар хәзерләү мөмкин түгел. Бездән генә аларга мөмкиннәр. Бәхсезлеккә каршы үзебездә хәлләрсә түгел. Шуңа күрә без аларга укытучыларны бүген җибәрәбез дип әйтә алмыйм мин. Шуңа күрә монда үзебез ашау процессы бара. Монда ни өчен Төмән өлкәсенә игътибар итәргә кирәк? Бу Татарстан башкасыннан кала татарлар иң күп яшәгән 3нче төбәк. Бу төбәк бик күптән нигезле булган тарихлы төбәк. Чөнки татар ханлыклары монда Төмән ханлыгы һәм Себер ханлыгы булган, җирле Себер татарлары бар. Шуңа күрә монда теге читтән килгән перекати поле түгел, монда үзебезнең халык яши. Күптәнгә аларга билгеле игътибар бик кирәк хәзер. Безнең яктан Казанча каршы игътибар җитмәй. Менә үзем дә күреп торам. Мин инде 2 ел чамасы йөрим Ринат Насыр белән берлектә тарих институты каршында Себер үзәге төзергә. Безнең мәсәлән Кырымны кушкач, Кырым үзәген төзеп аттылар тарих институтында. Кырым татарлары инде ул безнең милләт эченә кермәсә дә, аларга төзеп бирдек. Менә Себер үзәген әле бүген дә төзи алмадык. Бит аларның үзләренең анда академик мөмкинлекләре юк, анда галимнәр берләшмәгән. Тарихларында язарга кирәк. Biz belgeli эшли торабыз, монда Олег Исанов әйтер әле, үзебез җир эшлибез без, әмма анда да кирәк кешеләр.
Менә шундый хилафлыклар булу сәбәпле безнең монда конгресс йөрсәдәген Татарстан ярдәм итәргә тырышса да бик зур уңышларга ирешеп булганы юк. Шуңа күрә мин мәсәлән Ринат Насыйровның тәнкыйть белән килешергә мәҗбүрмен. Үзебездә дә гаеп бар. Әлеге әфәнде сезнең фикерне ишетәсе иде. Менә без бу очракта Сибир ханлыгы турында әйткән икән. Домир әфәнде, без инде Сибир татарлары дигән төркемне дә бит берничек тә әйләнеп узалмыйбыз. Шул кадәр күп микән безнең арада аерымлыклар, әллә ул бүленешне без үзебез өчен Казан татарлары, Сибир татарлары дип география ягыннан гына һәм күпмедер дәрәҗәдә тарихка ишарә ясап кына кертергә тиеш микән? Менә монда бүленешкә килгән вакытта ул ике фактор белән бәйле. Ул беренчедән яшәү районы, яшәү регионы бәйле. Әгәр дә мәсәлән инде без әйткән вакытта Сибирдә яшәүче милләттәшләребез яки Астраханда яшәүче милләттәшләребез, Сибирдән килгән милләттәшләребез дип авыз тутырып әйтмибез. Шуңа күрә аны тел бит экономиягә омтыла. Шуңа күрә без аны Сибир татарлары дип йөртәбез. Сибирдә яшәүче регион ягыннан караганда. Ә инде тел ягына килгәндә без Сибирдә яшәүче татарларны 3 диалектка бүлеп карыйбыз. Ул Тобол Иртыш татарлары, диалекты татарлары. Ул менә как раз Төмән өлкәсендә һәм Омск өлкәсендә таралган 5 сөйләше бар. Бараба татарлары һәм Томск өлкәсендә тагын 3 сөйләшкә караган татарлар бар. Тел ягына килгәндә, беләсезме нәрсә? Менә әгәр дә безнең үзебезнең якында гына караган Минзәлә сөйләшенә карыйбыз икән, Пиримдә яшәгән милләттәшләребезгә карыйбыз икән, Бәрәңге сөйләшендәге милләттәшләребезгә карый икән, диалекталь үзенчәлекләр, алар сөйләш үзенчәлекләре алар бар, ләкин алар әһәмиятле зур үзенчәлекләр дип әйтмәс идек без аны. Без чөнки менә телдә шундый категория бар, төш элементлар. Ягъни бу бөтен телне берләштереп торучы, бер халыкны бер итүче төп элементлар, булар 90% артык. Ә калган кичкенә генә булган периферия кичкенә үзенчәлекләр ул төрле шартларга бәйле. Мәсәлән, Сибирдә Сибир татарлары яши дип без дип әйтәбез икән, аларның яшәү шартлары безнең Татарстан территориясендәге шартлардан аерылып тора. Анда табигать шартлары башка, анда башка хайваннар, башка кошлар яши, алар башка төрле йортлар салалар, чөнки табигать шулай дип әйтә. Аларда бар балык пирогы, этник. Анда балыклар бар, бездә булмаган. Шулай булгачлы яңа лексик берәмлекләр барлыкка килә, әлбәттә. Менә безнең тапшыруда әдәбият галиме Хатип Миннегулов булды. Һәм ул менә шундый бүленешне бу безнең дөрес адым булмады дип әйтте. Ягъни безгә ярамый Дәстәрхан татарларына, Сибир татарларына бүлгәләргә татарларны. Менә шуннан да менә бу бүлгәләү җан исәпкә йогынты ясады микән? Я булмаса инде анда татар сүзе бар икән, шул Дәстәрхан, шул Сибир татарларын бер категория татарларга керттеләрме? Кем җавап бирә алар микән? Бу күптән килә торган нәрсә бу. Ул бит реаль рәвештә Астрахань һәм Сибир татарлары бар. Алар бит шул ханлыклар вакытыннан калган халык, шунда гел яшәгәннәр. Без монда яшканбыз, алар тегендә яшканнар, но аның барбер нигезе уртак. Җанисәп вакытында бүлү җанисәпкә йогынты ясамый. Бер татарлар булып. Әлбәттә, менә монда тагын сыкына китәсем китә. Ул бит бөтен лингвистика фәне ул татар теленә өчен генә закон түгел. Шундый ук бүленеш ул бөтен халыкларның сөйләшләре өчендә burada. Бөтен халыклар ул телнең шушындый фонетик үзенчәлекләре, грамматик үзенчәлекләре, лексик үзенчәлекләре ягыннан карап бөтен телне бүләләр. Гарәп теленең 200дән артык диалекты бар. Аларның кайсы бирләре берсе бөтенләй аңламыйлар, ләкин аңа карап алар төрле тел булып чыкмыйлар берничә. Олег әфәнде, форсаттан файдаланып, безнең Венера ханым кай вакыт югалып, ала элемтә барында сорау бирәсе килә менә бу тел турында. Татар телен укытырга безнең белгечләрне бүгүн үк җибәрә алмыйбыз дип әйтсә дә Домир әфәнде, ул белгечләрне җибәргән сурәттә дә аларның бит әле шушы Сибир татарларының тел үзенчәлекләрен дә белүе кирәктер. Әллә инде без әдәби татар телен укыта торган кешеләр булса, безгә шул җитә һәм без үз телебезне һәм гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне шуның ашада саклый алабыз дип әйтәбезме? Венера ханым? Әйе, без телебезне саклап тырышабыз. Мәктәптә татар телен укытырга тырышабыз. Шул олимпиадаларда катнашып укытучыларыбызны нидер югары дәрәҗәдә инде күрсәтергә тырышабыз. Менә шул хисап алу турында да әйтелеп китте. Безнең якларда менә Сибир җирендә яшибез, Вагай районында, Төмән өлкәсенең. Бездә инде Сибир татары дип язылу ул юк шикелле, авылда без гомумән татарлар дип кенә язылабыз. Һәм менә инде мәктәптә дә шушы балаларны сез татар дип өйрәтергә тырышабыз. Шулай ук Сибир җирлегендә яшибез, Сибир татарлары әйтәбез аларга. Һәм үзебездә дә менә үзебезнең тарихка да игътибар итәбез, үзебезнең җирдәге язучыларга да игътибар итәбез. Менә шулай итеп үзебезнең татарлыкны сакларга тырышабыз, ничек тә булса.
Бик яхшы эшлисез. Менә бездә кунакта шулай Төмән өлкәсендә туып үскән кунагыбыз Айдар да бар. Айдар, исәнмесез? Венера ханым әйтеп китте, балаларыбызны татар итеп үстергә тырышабыз. Сезнең гаиләдә ничегрәк иде? Шулай булды. Без татар телендә генә сөйләштек, Себер диалектында сөйләштек. Хәзер дә Себер телен, Себер музыкасын продвигать итәргә тырышам. Мәсәлән, ниндирәк эшләр башкарылды бу юнәлештә? Мин композитор булып, беренче Себер татар мюзиклын яздым. Һәм 4 февральдә 2022 елда Төмәндә презентация булды. Сырайлар кайчан премьера бөтенләй. Премьера белмим кайчан булачак. Кадрлар юк. Айдар Гафури, син ничәнче елгы? Миңа 18 яшь. Син укыганда мәктәпләрдә татар теле бар идеме әле? Бар иде, 2нче класстан. 2нче сыйныфтан сез татар телен өйрәндегез. Менә шул татар телен ничектер куллану мөхите бар идеме? Менә чаралар уза идеме бәлки? Әллә Казанга гына килеп? Чаралар булды, концертлар булды, үзебез куйганбыз, конкурсларга бардык. Аңлашылды. Төмән өлкәсендә татар мөхитен милләттәшләребез ничек булдыра? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез, бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында җанисәп нәтиҗәләрен фикерләүне, аңлауны дәвам итәбез һәм бүген без Төмән өлкәсе турында сөйләшәбез. Ринат әфәнде әйтеп узды инде, төп диагнозны авыллар кими, мәктәпләр, мәдәният йортлары кими һәм татарлар саны кими. Дамир әфәнде өстәп әйтте, без үзебез ашап барабыз бүгенге көндә. Хәтта менә шушы Себер якларына инде татар телен укытырга кеше кирәк дигән вакытта, анда җибәргә дигән белгечләр юк, алар әле үзебезгә дә җитеп бетми. Һәм менә калса бу халык саны кимүнең төп сәбәпләренең берсе булып тора бүгенге көндә. Рәмис, сез инде журналист буларак күп яклап һәм хайран яш яктыртып киләсез әлеге теманы. Ризасызлык арта барамы җанисәпнең нәтиҗәләре белән? Килешмәүчеләр бездә генәме ул, әллә башка якларда да күренәме инде? Бу кайсы халыкка карыйдыр инде, анда мәсәлән өскәрәк күтәрелгән дип әйтик инде, мәсәлән позициясын үзгәрткән анда чеченнәр, мәсәлән алар шаттыр. Алар чөнки бит инде өскә күтәрелделәр, алар Россиядәге 3нче халык булып чыктылар бит инде. Бу рәвешчә аларга бәлки теге канәгатьләнү бардыр аларда дип әйтик инде. Менә мин моны теге җанисәпне, аны теге әйтүчеләр бар бит инде. Әйдәгез моңа төкереп карыйк, Россиядән да 15 миллион, 10 миллион кеше бит инде анда чынлыкта татарлар, безгә бу җанисәпнең анда бернинди файдасы да юк, әйтүдән бернинди файда да юк дип. Аны булай дип әйтергә була, 50 миллион татар дип тә, 100 миллион татар дип тә безнең әйтүебез һәм менә бу рәсми саннар, кабул ителгән рәсми саннар, булар бит инде икесе ике нәрсә. Теге русларның бер мәкале бар бит инде, теге бүреләр арасына эләксәң, бүре шикелле улыйсың, этләр арасына эләксәң, өрә белмәсәң дә койрыгыңны булса да булгап тор дигән шикелле мәкаль бар бит инде. Шундый әйбердән чыгып караганда, безнең өчен менә шушы саннарның, рәсми саннарның нинди булып керүе билгеле, ул зур әһәмияткә ия. Чөнки аннан чыгып, мәсәлән, ул Бәлки теге Татарстанда әһәмиятле түгелдер, анда 53% мул татарлар, анда 50% аның әһәмияте юктыр. Әмма ул төбәкләрдә бит инде шушыннан чыгып ул халыкларга теге ниндидер мәдәни милли чараларын уздырыр өчен мөмкинлекләр дә үзгәрә дигән сүз. Аларга мөнәсәбәт үзгәрә. Аларга мөнәсәбәт үзгәрә. Менә бездә менә башта шушы хакта әйтелә башлады инде. Бездә системалы эш юк менә монда. Теге үрдәк астына су кергәч yüzә дигән татар халык мәкале бар бит инде. Менә җанисәп килә башлады. Җанисәп килеп җитте. Нишлибез? Менә һәм төрле өлкә, төрле ведомство дип әйтим инде, ничектер теге һәрберсе үзенчә тырыша. Һәрберсе үзенчә тырыша. Менә без теге алга карап, мәсәлән, ничәдер елга карап, мәсәлән, киләсе җанисәп булачак. Менә без кем нәрсә эшләячәк? Мәсәлән, без бу җанисәп вакытында күпмедер рәвештә ничектер без менә берләштек дип әйтик. Мәсәлән, без телевидение белән бергә уртак проектлар эшләдек, Яли белән без уртак проектлар эшләдек. Менә мәсәлән без карыйбыз икән, менә безнең күпме мәсәлән ул җырчылар, менә күпме безнең җырчылар отряды бар дип әйтик инде. Менә безнең бер Тямаев кына йөрде дип әйтеп була, менә чын мәгънәсендә, тулы мәгънәсендә. Бит ул халыкка барып ирешә торган һәм
яше дә, карты да, бөтенесе дә, өлкәне дә ишетә, кабул итә ала торган өлкә менә бу. Безнең ул язуыбызны андагы кайдадыр, анда Мәскәү татарлары бөтенләй укый да алмаска мөмкин, укый белмәскә дә мөмкин. Һәм безнең ниндидер видео проектыбыз, мәсәлән, өлкән кешегә эшләгән кеше яшь кешегә туры килмәскә мөмкин. Ә ул җырчылар, мәсәлән, ул мәдәният өлкәсе, ул тегесен дә, монысын да берләштерә ала торган әйбер. Безнең җанисәп алдыннан, менә безнең җанисәп алдыннан рәхәтләнеп килде, менә башкортлар бездә спектакль куеп киттеләр. Ә безнең театрлар, без дөньялар тынычлангач, җанисәп узганнан соң эшләячәкбез дип әйттеләр. Артистларыбызны да кертмәделәр. Ондай хәл булды, әйе. Мин әле монда, мәсәлән, алар килделәр бит. Алар онытылып карадылармы соң? Алар шулай дип игълан иттеләр. Без җанисәптән соң барабыз дип әйттеләр. Мин тырышып пьесада язып караганым ул темага. Шуңа күрә менә безнең бер нинди дә теге алга караган, ниндидер стратегияле, системалы эш юк. Шуңа күрә татарлар булай да кими. Чөнки әйтәләр бит инде кеше кимемәсен өчен халык саны шул килешкенә торсын өчен әле 3 балалы гаилә модада булырга тиеш. Бездә 2 балалы. Дамир әфәнде, системалы эш дип әйтәбез бит инде. Алда безнең тагын 10 ел бар. Төмән турында сөйләшәбез. Менә нәрсә эшләп була Төмәндә татар саны кимемәсен өчен, киресенчә үссен өчен. Менә хәзер. Менә мен Себер татарларын бик яратам. Аларга янына күп ярым. Еш кына шуңа күрә анда хәлләрне яхшы белән. Экспедицияларда күп булдым анда, 57 авылда булганым бар үз вакытында. Әмма безнең эшләмәгән эшләрнең менә хилафлы яклары нәрсәдә? Анда әдәби телне укыту үзелгәннән соң барлыкка килде шундый начар бер күренеш, диалект сакланды, әдәби телне белүчеләр кимеде. Шуңа күрә һәр балаларга теге изеклек булмаса, өйрәтүнең проблема булмаса, семьяда сөйләшәләр иде, әдәби телендә белерләр иде, монда изелде хәзер икара. Димәк, монда яңа уку способлары кирәк, методика кирәк. Диалекттан әдәби телгә күчү мәсьәләсе. Венера ханымнан сорауга теләгән сорау шул иде. Безнең андый дәреслектәрдә юк кызганча каршы. Безнең мәгариф министрлыгы эшләмәгән эшләрнең берсе шушы. Диалект шартлары бит башка урыннарда да бар. Дәреслекләрне менә шу системалар рәвештә эшләү өчен аның өчен фәнни нигездә кирәк. Менә Олег Хисановлар эшләгән әйберләр дә кирәк була ул вакытта. Бу эш эшләмәгән. Аннан соң билгеле контактларны ишайтырга кирәк. Безнең менә артистларында ешкына йөриләр, баралар, бөтенләй бармалар әйтеп булмый. Безгә Себерләрендә монда үзебезгә китәргә кирәк. Күрсеннәр, безнең авылларда йөрсеннәр, карасыннар, бездә тормыш ниндирәк. Анда теге бер өлеш кенә йөри, ничәдер процент кына, төп массаның безгә килеп чыкканында юк. Менә Татарстан хөкүмәте һәм конгресс оештырырга тиеш байберләрне. Бу сорауны Ринат әфәнде сезгә бирәсе килә. Узган ел менә бу дөньялар чуалып киткәнче колак шите белән генә ишеткән идем. Казанда Камал театрында Себер татарлары көннәре дип әйтик инде. Планлаштырыла, шундый ният бар дип дә бер сөйләшеп алган иде. Минем тирәдә, минем даирәдә булган кешеләр бик кызыксынып көткән идек, ләкин алар булмый калды. Бу беренчедән инде сорау, бер өлеше сорауның, икенчедән инде сезнең бер шундый кискен фикерегез булды. Татар халкының бүгенге көндә 3%-тан бераз артыграгы гына пассионар булып тора, актив булып тора, калган 80% биомасса, 80 артык проценты биомасса дип әйткән идегез. Бу фикерләрне ничегрәк итеп аңларга, димәк, монда дәүләт органнары, конгресслар, галимнәрдә генә түгел, ә гомумән халыкның үзенең басынкылыгы да бар дигән сүзме? Инде соңгы сорауыгыздан башлап җибәрик. Пассионар дигән нәрсә, инде закон порядка шикелле 20% активный халык булса, алар 80% результатны бирә торган шундый хәл. Әгәр дә безнең инде бүгенге көнгә Себердәге мәчетләрне карасак, мәчетләрне или үзебезнең мероприятияларны анда безнең катнаша 1-3% халыктан барлыгы диек инде. Алар активность түгел, бүгенге көнгә иң надан халыгы Себердә торган татарлар, беләсезме, Төмәндә торганнар арасында. Безнең бер әйтик инде муниципаль образованиедә җитәкчебез юк. Безнең дәүләт думасында инде шул профессор Суфьяновны алдылар, шул гына калганнары безнең татарлар активный түгел бүгенге көнгә. Ул инде тирәнрәк карасак, ул пассионарыстан килә, эшмәкәрләр булсынмы, курку бар бездә, шундый хәл кергән. Себер татарлары тагын да күбрәк әле ул. Аларга әгәр дә ниндер каршылык килсә, алар әкрен генә бурылып сазга кирип китә дә икенче җыя алмыйсың син аларны. Ну без таянырга кирәк бар без Себергә, Себер ул безнең бүгенге көнгә бу милләт булуының бер нигезе Себер ханлык. Икенче Казан ханлык. Алар бергә булган гомер буе. Гомма бергә булганнар, аларны бүләргә кирәк бүгенге көнгә. Ну мөмкинчелек бүгенге Казан аркылы Себер татарларына булышу, Себердә торган татарларга ярдәм итү. Бүгенге эзләргә кирәк яңа юллар. Бу юллар хәзер инде элек вакыттагы шикелле җибәрдек институттан, җибәрдек мәдәни йортыннан ул хәлләр бетте. Әгәр дә беренче сорау буенча әйтсәк, андый план бик яхшы эшләнгән, үз вакытында
шундый матур түгәрәк уен фестивальләр уздырып, безнең фольклор сынап та уянып китте. И шундый вакыт бара, ник килмәдегез? Бер-ике атна районнарда әйләнеп, аннары зур бинада, Камал театрында Себер татарларын, аларның төрле якларын күрсәтү дигән шундый фикер чыкты. Ягъни поддержать иткәннәр үз вакытында. Аннары инде безнең төрле уйлар килеп чыкты. Кайдыр акча җитми, кайдыр мөмкинчелек булмый дигән шикелле юл туктап калды. Чынлап та Себер татарларының аермалары шактый гына. Алар бар безнең татарлар шул одеялда дигән шикелле без бәйләнгән лоскутный одеялда бөтенебез. Но Себердә торган татарлар алар җирле халык. Җирле халык була торып, аларның нигезләре бик тирән. Иң төп мисал белән безгә чыгара кирәк. Нәрсә бирә бүгенгә безгә татарлык? Татар теле белү, татар гореф-гадәтен белү, татар динен өчен билә, кирәк белергә. Безгә бүгенгә әле язылмаган, без белмибез. Ничек безгә менә бу юлны үтергә? Безнең үзебезнең милләтебез юк тиргә була бүгенгә. Ул юк та. Рәхмәт, Ринат әфәнде, бу гафу итегез, бу сорауны студияга күчермичә булмый. Себердә авыллар ни хәлдә? Шундый гурланырлык зур татар авыллары бармы бүген? Әлбәттә, бүген көндә Себердә горурланырлык татар авыллары бар. Аларның күбесе үзләренең экономик яктан шактый авыр булганнары бар. Чөнки бүген көндә беләсез, Себер ул газ уртасында утыра, ләкин Себер газ кергән авылларда бик сирәк дип әйтик. Утын ягалар бүген көндә. Бүген көндә күлдән алып боз ярып, боз кисеп су эчәләр бүген көндә. Шул ук вакытта бик шундый нәрсә дип әйтим, бер кызык үзенчәлек бар. Яшьләрнең әлбәттә яшьләр шәһәрдән китү, ул гомум, наверное, дөнья күренеше глобализацияны, урбанизацияны бер кая да куя алмыйсың бара. Ләкин шул вакытта шундый авыллар бар. Менә ул авыллардагы кешеләр, яшьләр шушы авылда калып төпләнеп яшиләр. Алар нәрсәдер кәсеп итәләр, яки алар вакыты белән бер ай тегендә шидә үзенең авылына, үзенең акчасын алып кайтып, үзенең өен үстерә, яшәтә, үстерә дип әйтик инде. Шул вакытта, мәсәлән, Соз ягындагы татарлар. Соз ягында анда табигать кешегә яшәү өчен бөтен мөмкинлекләрне бирә. Соз ягындагы кешеләр, алар аучылык белән шөгыльләнә, алар балык тоту белән шөгыльләнә, төрле саз җиләкләрен җыю белән шөгыльләнәләр. Хәтта шуны сатып, акча эшләп, Тобольскида, Төмәндә фатир алып куеп, ләкин барып шушында авылга кайтып яшәүчеләр дә бар. Менә монда тагын кире татарлык нәсәбирә дигән әйбергә әйләнеп кенә кайтып әйтәсем киләдер. Менә бу безнең бераз гына меркантил характерыбызны күрсәтә торган үзенчәлек дип уйлыйм мин. Менә туй вакытында торалар да яшьләр мәсәлән әйтә башлар. Без әтияни безгә рәхмәт әйтәбез, чөнки ул шуны шәдә кеше итте, укыттыр итте. Аның өчен яратмыйбыз. Ул безнең әниебез, ул безнең әтиебез өчен. Телне дә нәрсәдер биргән өчен яратырга кирәк. Ул синең туган телең, ул синең телең, сиңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән байлык, син аны сакларга тиешсең. Менә шушы әйберне, шушы мәхәббәтне гаиләдән үк балага сиңдерергә җиткерергә кирәк. Әгәр дә син гаиләңдә иң беренче чиратта, менә мин банал әйберләр сөйли торганнар, кире кайтып әйме. Ләкин әгәр дә син гаиләдә бирмәсәң телеңә мәхәббәтне, мәктәпкә дә биреп җиткермәскә мөмкин. Төмәндә бит инде татар саны кимү буенча зур процентлар түгел, бездә бит әле тагын да куркынычрак, анда мәсәлән кайбер төбәкләр бар 60% кимегән. Мәсәлән, мин әйтмәс идем, шуңа күрә минем фикеремчә, менә Төмәндә әле анда теге кешеләрнең милли рухы саклана дип уйлыйм. Чагыштырмача саклана. Менә Skype-ка яңадан кире әйләнеп кайтабыз. Венера ханым, сез менә бу сүзләр белән килешәсезме? Авыллар чыннан да гөрлиме сезнең хәзер? Татар мөхите сизеләме татар авылларында? Әйе, сизелә. Чөнки безнең татар авылы иң зур авылларның берсе. Безнең мәктәптә дә бездән артык укый. Менә шундый татар авылларына кире әйләнеп кайта. Халык анда тырыша яшәргә. Алар Себер татарлары бик тырыш халык, шуңа күрә алар юкка чыкмаячаклар, но тормыш шартлары бик җиңел түгел. Дөрестән дә Себер яклары, Төмән яклары, алар инде бездән ераграк һәм бу очракта җан исәпкә киләбез икән, инде Казанның да буе җитеп бетмәгән дип әйтә алабыз, миңа калса. Шулай да күпмедер дәрәҗәдә аерымлыклар булса да, Себер ягындагы милләттәшләребез без бер халык дип үзләре үк әйтеп торган вакытта, авыл белән авыл арасында да була торган ниндидер диалекталь аерымлыкларга бу очракта бөтенләй дә инде игътибар итмәскә кирәк. Һәм дөрестән дә без төрлелегебез белән көчле дип әйтеп куясы килә. Милли чаралар, сабан туйлар гөрли дип, күпме генә үзебезне алдарга тырышсак та, сонар башканы күрсәтә. Чынбарлыкны ничек үзгәртергә, татарлык безгә нәрсә бирә, моның турында без әле алга таба да сөйләшербез. Безнең белән булыгыз. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз.